9 июнь җомга көн чыгарылышыбызны башлыйбыз. Эфирда Саба дуканнары телевидениесе. Атна информацион студиясыннан сезне мин Райля Галявина сәламлим. Хәерле кич. Бүген безнең программада. Атна дәвамында Сабан туйны көтеп яшәдек. Бирнәләр җыеп әзерләндек. Мәктәпләрдә укулар тәмамлануны белгертеп, районда техник иҗат фестивале үтте. Татар зиялылары, язучы шагыйрьләребез Саба җире Мингәрдә ял иттеләр. Хәзер барсы турында да тулырак. Районда күмәк хуҗалыклар терлек азыгы әзерләүгә кереште. Синаж салу башланды. Май башы салкыннары явымсыз көннәр үзенекен иткән. Покослар бик юка, әмма булганына канәгать һәм булганын җыеп алырга кирәк. Басудагысы түгел, чокырдагысы азык. Хәерле җәйләр килсен малларга азык хәстәрләүдә эшләүче, игенче механизаторларга, яшел масса ташучы шоферларга Алла ярдәмен бирсен, эшләре гөрләп барсын. Май айының соңгы көннәрендә район үзәгендә укучыларның уку елы дәвамында барган һөнәри эшчәнлекләренә йомгак ясаучы техник иҗат фестивале үткәрү традиция юнәлешен алды. Балалар иҗат үзәге каршындагы мәйдан бу көнне балалар тавышыннан гөрләп торды. Алар кулы белән тудырылган күргәзмәлекләрдән кеше өзелмәде. Иң-иңнәр район башлыгы кулыннан бүләкләр алды. Тулырак алдагы хәбәрдә. Үзәк мәйданга бүген укучылар хуҗа. Кай тарафка күз салсаң да җанлылык, түрдә күргәзмәләр. Бу эшләр балаларның уку елы дәвамында төрле түгәрәкләрдә үзләштергән һөнәри осталыкларының нәтиҗәсе. Алар белән район башлыгы Рәис Миннеханов та бик кызыксынып танышты. Һәр эш тырыш хезмәтнең җимеше. Районда укучылар арасында техник иҗат юнәлешен үстерү буенча соңгы елларда зур эшләр башкарыла. Авто, суды, авиамодельләр, робототехника, агач эшкәртү, уйлап табу, 3D модельләштерү, лазер белән кисү, үсеш ноктасы программасы кысаларында төрле төр станоклар алыну район республика җитәкчелеге ярдәме белән тормышка ашырыла. Укучыларны парта артында ук һөнәри юнәлештә үстерү Рәис Нургалиевичның да иң зур хыялы. Яратып эшләргә кирәк. Ул бит эшен яратып эшләгәч, беренче дөрес гаилә, гаиләгә табыш китерү, һәм инде аңар эштән әйләнеп кайту табыш белән һәм инде удовольствие дип әйтик инде. Шуның өчен минем әйтәсем килә, республикабыз моның буенча бик күп өлеш кертә. Инде менә бүген минем әйтәсем килә, мәгърифтә, мәдәнияттә безнең шушы киләчәк буынга төрле профессияларны өйрәтү һәм инде үзләрен табуда бик күп өлеш кертәләр. Шуның өчен без бердәм булганда, үзебезнең киләчәк буын белән шөгыльләнгәндә безнең бөтен хыялларыбыз тормышка ашачак. Шуның өчен моның буенча күп өлешен кертә, аларга аерым рәхмәт, һәм инде аларсыз булмый. Шуның өчен бөтен һөнәрлеккә өйрәтүче кирәк. Ул үзенең эшен яратмаса, ул аны беренчелектә киләчәк буынга бирә алачак түгел. Шуның өчен аларга инде аерым уңышлар, аларның уңышлары ул безнең киләчәгебез. Икшермә кадет интернат мәктәбе агач эшләмәләренә бай күргәзмә алып килгән. Укучылар көче белән менә нинди матурлыклар туган. Аларның һәр кайсы тормышта урынлы. Бигрәк тә хатын-кызларга ошый торган кирәк-яраклар. Укытучылары Илнат Хасанов эше кадетларның бу шөгыле турында яратып сөйли. 30 бала, 15-15 безнең атнага 2 тапкыр һәм шул кружокта без төрледән төрле эшләмәләр ясыйбыз. Кул эшләре, аннары безнең инде яңа заманча безнең станокларыбыз бар. Бу инде безнең 3D принтер, лазерный станок, фрезерный станок. Шулар ярдәмендә менә шундый матур-матур шкатулкалар. Безнең инде станок башта без аңа программа ясыйбыз үзебез. Аннары шул станокка шуны координатларын бергәч, ул безгә инде эшләнмәләрне ясап бирә. Аннары безнең балалар белән бергә инде без менә шундый матур эшләнмәләр ясыйбыз. Башта без бәләкәй генә брелоклардан башлыйбыз ел башында. Ахырга таба инде без менә шундый зурдан-зур матур төрледән төрле эшләнмәләр эшлибез. Бу эшләнмәләр сафында Самат Нигъматуллин ясаганнары да шактый. Бирегә ул Казаннан килеп укый. Мәктәпне сайлауына һич үкенми. Укытучыларыбыз безне төрле яклап, тормышка яраклы итеп тәрбиялиләр ди. Аның кулы агач эшенә ятып тора. Бу җирмендә шунда безне мондый матур эшләмәләр өйрәндек асара. Ул башта авыр күренә, анар программаны аңлагач,
Үзең башыңа аны ничек эшләргә керткәч, аның әлләнди матур эшләр булып чыга. Бүләк итәсеңме ясап әйберләр? Кемнәргә бүләк иткәнең бар? Ул үзем безнең эшләмәләр ул беренче туган көннәргә матур эшләр. Чөнки аны әнигә дә бүләк итеп була, дусыңа да бүләк итеп була. Аның ясавы себестоимость, бик кыйбат булмый. Үзең тырышсаң була. Менә бу җиңү эшелонын да Самат үз куллары белән тырышып ясаган. Пульт белән идарә ителүче машиналар бик күп иҗади бәйгеләрдә җиңү яулыйлар. Тимошык урта мәктәбе күргәзмәлегендә авиамодельләштерү түгәрәгендә ясалган эшләр урын алган. Технология фәне укытучысы Илнур Шаймурзин укучылары аларның эше белән горурлана. 8 республика күләм бәйгедә, ярышта. Монда инде булды безнең ракета оттыру ярышлары, аннары самолет модельләре оттыру ярышлары булды. Шушы ярышларда инде төрле номинацияларда катнашып, без 6 команда призлы урынга лайык булды бездән. Үсеш ноктасы проекты кысаларында укучылар иҗади эшчәнлекләрен яшь техниклар булып берләшеп үстерәләр. Анда малайлар белән бер рәттән кызлар да яратып шөгыльләнә. Мин йөрим волшебный кисешкә түгәрәгенә һәм яшь техник. Әлбәттә инде авиамоделирование буенча без шөгыльләнәбез, точка роста буенча быел тагында кызыксыныраганда бөтенебез дә яратып йөрибез. Әлбәттә анда кызык. Үзләштерәбез, без роботлар белән кулланабыз, әйберләр төзибез, схемалар буенча. Волшебная кисечка, без рәсемнәр ясыйбыз, җитәкчебез белән ясаган роботларны, нәбәте бу экспонатларны матур итеп бизибез. Ә менә автомодельләштерү түгәрәгенә нигездә малайлар йөри. Техника белән кызыксыну аларда күбрәк. Гимназия каршында эшләүче бу түгәрәкне Марат Зарипов җитәкли. Алар бергәләшеп машиналарны ясарга да, аларны йөртергә дә өйрәнәләр. Бүген бу машиналар Саба үзәгендә иркендә рәхәтләнеп җилдерделәр. Автомодельләрдә ярыш бара инде. Укучылар автомодельләрне йөртергә өйрәнәләр. Аларның шушы трассада үзләренең көчләрен сыныйлар. Трассаны бәрелмичә тигез иттереп, тиз иттереп, төгәл иттереп үтәргә кирәк инде. Бу укучыларга алга таба машина йөртү күнекмәләрен алырга ярдәм итә, юл йөрү кагыйдәләрен өйрәнәләр, техниканың төзелешен өйрәнәләр. Һәм аларны ремонтларга өйрәнәләр. Алга таба үзләренә шушының белән бәйле профессиялар сайларга мөмкин була инде. Бу автомодельләр буенча бик күп ярышлар үтә безнең республикада, без аларның бөтенесендә катнашабыз, урыннар алабыз. Бүгендәген безнең укучыларның кайберләрен күбесен бүләкләп киттеләр. Бассейн тирәсендә бүген аеруча күңелле булды. Кечкенәләр дә, зурлар да бердәй дулкынланып, үз куллары белән ясаган катамараннарны йөздереп ярыштылар. Моторлы һәм резинкалы бу транспорт чаралары вакытка узышты. На старт! Внимание! Марш! Олы Шыңардан Салават Галәвиннең катамараны 4-7 секунд эчендә финишта булды. Җиңү өчен транспортның нинди шималдан ясалуы да, резинканың дөрес чорналуы да, мотор көче дә әһәмиятле ди укытучылар. Бүгенге чараның рәсми өлеше бүләкләүләр белән мотор борылыш алды. Ел әйләнә иҗади, һөнәри бәйгеләрдә катнашкан балалар бакчаларына йөрүчеләр, аларның тәрбиячеләре, мәктәп укучылары һәм укытучылар район башлыгы кулыннан дипломнар, акчалата премия кабул итеп алдылар. Саба һәм Теләче районнарын тигез күреп, эшчәнлек алып барган, иганәчелек белән бик актив шөгыльләнгән Рифкат Шафиков һәм аның гаиләсе шушы көннәрдә тагын бер изге гамәл кылды. Казан шәһәренең 1000 еллык мәдрәсәсе җитәкчесе Ильяс хәзрәт Җиһаншин һәм аның шәкертләрен ислам дине белән кызыксынучы балалар белән очраштырды. Теләчедәге Туган авыл ресторан комплексы кунакларны һәр вакыттагыча ачык йөз белән каршы алды. Миш кыймагы һәм тәмле сыйлар тәкъдим ителде. Очрашуга Теләче һәм күрше районнардан имамнар, җитәкчеләр, ислам дине белән кызыксынучы балалар һәм Казан шәһәренең 1000 еллык мәдрәсә җитәкчесе Ильяс хәзрәт Җиһаншин үзенең шәкертләре белән килгән иде.
Иң туган авыл ресторан комплексы территориясындагы ашык һавадагы этнографик музей белән танышу булды. Рифкат Абый Шәфиков биредәге һәр объект тарихи экспонат белән таныштырып барды. Экспонатларның күбесе гаилә ядкәрләре. Шулай кышкырт хайваннарны күзәтүдә балалар өчен аеруча кызыклы булды. Балалар өчен оештырылган мондый чараларга гел хәер хаклы булган Җәлил Хәзрәт Фазлыев яшь буын белән бәйләнешне югалтмаска иде дигән фикерләрен җиткерде. Безне барыбызны да ислам дине берләштерә инде. Менә бит шәкертләр укыйлар, менә булары мәчеткә йөрүләр, менә бу мәчеткә йөрүче, мәчет курсларында укучы кичкенә балалар да, урта яшьтәгеләре дә менә шушы шәкертләр белән танышып, менә алга таба үзләренең күңелләренә укырга була икән дигән фикер кертмәсләрме дигән шундыйрак бер ният инде. Бүген бит менә мәдрәсәләребезгә баручылар әле бик күп түгел, конкурслар юк. Менә шушы егетләребез менә бу шәкертләр белән аралашып, алардан сорашып әзрәк укуларын, инде шушындай мөмкинлекләр бар икән дип әзрәк белеп күреп калсыннар дигән ният инде. Туган авыл рестораны хуҗасы Рифкат Абый Шәфиков балалар өчен оештырылган мондый чаралар үткәрү бик җаваплы булса да, күңелгә канәгатьлек хисе бирә ди. Бер кеше дә тәкъдим итә, үзебезнең гаилә белән менә шу оештырырга дип планлаштырдык. Безнең быел планда инде Шәрмәдә Тургай приютында Нәүрүз бәйрәме оештырдык. Аннары Ульяновскә чакырганнар. Ильяс хәзрәт белән без күптән аралашып яшибез инде. Мин әйтәм, Ильяс хәзрәт бер шәкертләрне безнең туган авылга алып килеп, музейларны күрсәтеп, авыл балаларын белән дингә тартылган балалар белән очраштырырга иде дип әйттем. Бу фикерне куәтләп алды. Без менә инде 29-на оештырырга булдык. Монда Питрәш районыннан Мамалыш, Балык бистәсе, Сова, Кукмара, балалар утар йортыннан, Тургай приютыннан, лицей, Совадагы, Теләче, балалар инде менә кем дингә тарда менә шәкертләрне күреп, аралашып китсеннәр дип инде. Өйлә намазыннан соң очрашу, аралашу мул сыйлы табын артында дәвам итте. Мәртәбәле кунаклар, дин әһелләре, җитәкчеләр Шәфиковлар гаиләсенә рәхмәтләрен җиткерде, очрашу турында фикерләрен әйтте. Казан шәһәреннән килгән шәкертләр чыгыш ясады. Очрашуны алып баручылар Марсель Әхмәдуллин, Марсель Уагизовлар балалар өчен бик файдалы мәгълүматларны үтемле итеп җиткерә алдылар. Salavat aytıp Allah'tan ecir savabın alayım sallallahu ala Muhammed. Районыбыздан башлангыч алып, республика дәрәҗәсенә күтәрелгән Серле каләм яшь иҗатчылар бәйгесенә быел 15 ел. Матур датаны зурлап билгеләп үттеләр. Арча, Балтач, Кукмара, Теләче районнарында яшәп, каләм тирбәтүче мәктәп укучылары Саба җирендә җыелып, күңелле бәйрәм шаһиты булдылар. Үзләре өчен файдалы укуларда да катнаштылар. Каләм ул бик көчле корал. Аның белән кешене күкләргә чөяргә, җир белән тигезләргә дә, юкка чыгарырга да мөмкин. Каләм белән дөрес идарә итә генә белергә кирәк. Серле каләм бәйгесендә катнашучылар каләмне кулларына алып, аның белән дуслашып кына киләләр әле дисәк, дөресрәк булыр. Зал тутырып килгән укучылар Саба, Теләче, Арча, Балтач, Кукмара яшь каләм ияләре. Дөресрәге алар Серле каләм бәйгесендә катнашучылар. Кунаклар сафында бу бәйгене Саба җирендә башлап җибәрүчеләр. Казан Федераль университетының Милли һәм глобаль медиа чаралар кафедрасы мөдире профессор Васил Гарифуллин, Шәһри Казан газетасы бүлек мөдире, филология фәннәре кандидаты Рәсимә Галиеваларның да булуы ям өстәде. Иҗат белән кызыксынучы яшьләр белән аралашырга Сабантуй, Салават күпре, Көмеш каңгырау, Ялкын басмалары вәкилләре, блогерлар да кайткан иде. Аларны район башкарма комитеты җитәкчесе урынбасары Марат Кәримов сәламләде. Бу конкурс бер сезгә бәләкәй генә булса да олы юлга этәргеч булсын иде. Безнең бүгенге көндә дә республикабызда шактый матур гына иҗат итүче шагыйрьләребез бар. Саба районы ул шушы
журналистик өлкәсенә, язу каләм өлкәсенә үзенең күп кенә сызланып беләсез. Бүгенге эстрадан алсак та, масса күләм мәгълүмат чараларын алсак та, безнең районыбыздан чыккан яшь егетләр, кызлар шактый гына эшләп килә. Бәйгенең сойлап алу турында 48 катнашучыдан 78 эш кабул итеп алалар. Аларның тематикалары шикләнмәгән, көн кадагындагы мәсьәләләрне колачлый. Сәламәтлек, явыз гадәтләр, замана авырулары, игелекле гамәлләрне яктыртканнары бар. Райондашыбыз Әлфизә Ибатуллина бу бәйгедә узган ел гран-при иясе була. Быел да читтә калмый. Минем бөтен шул язу бик теге язуыма мәхәббәт дип әйтимме, башланды шул серле каләм бәйгесеннән, чөнки минем иң беренче шундый журналистлык белән бәйле бәйге ул серле каләм иде 2021 елны. Һәм ул бик уңышлы булды. Мин гран-прига ирештем. Һәм шуннан минем бу бәйгегә шундый ярату белән гел карыйм, чөнки ул минем беренче шундый бәйге. Хәзер инде мин андый бәйгеләрдә күп катнашам, урыннарда яулыйм һәм быел да узган елда урын алдым, инде быел да өметләнәм урын алырмын дип. Серле каләм елдан ел үсә дип әйтәсем килә. 2021-2022 белән чагыштырганда быел бөтенләй икенче төрле үтә бу бәйге һәм бу миңа бик ошый. Блогерлар килгәч инде шундый бик кызык булды. Алар үзләренең энергиялары белән безне шулай туландырдылар, безгә иҗат итәргә бирделәр һәм шундый без видеороликлар да ясап, шулай катнашабыз аларның бәйгесендә дә дип әйтәсем килә. Быелгы бәйге күрше районнарны да җәлеп итүе белән үзенчәлекле иде. Арчадан Әнвәр Мөхитдинов язарга да, видеолар төшереп, монтажларга да ярата. Бүгенге очрашу остазлардан файдалы киңәшләр алу аңа бик ошый. Арча Нур балар телерадиостудиясына йөрим. Бирдә безнең җитәкчебез Фира Манаповна безне шушы бәйгегә этәрде, катнашабыз. Мин үзем элегелектән кичкенә шаклардан язам инде. Ялгышмасам 7-6 сыйныфларда яза башладым. Көмеш куңгырауга яза идем. Хәзер дә язам. Ялкынга да беренче язуымны чыгарганым бар. Шулай дип яза, бу телестудияга килеп эләккәчтә күбрәк яза башладым һәм төрле бәйгеләрдә катнашам. Җитәкчебез әле катнашты диде дә, катнаштым инде. Һәм беренче тапкыр катнашуым дөресен әйткәндә, алдагы елларда да Алла бирсә катнашырмын дип уйлыйм. Бик шәп бәйге дип әйтәсем килә. Монда мастер-класслар да, хәзер бик популяр булган блогерлар белән дә очрашу, төрле деканнар белән, төрле Казаннан килгән кунаклар белән дә очрашу бик күңелле, үземә бик тә ошады. Хәзерге заман яшьләренә иҗат итәргә киң мәйдан, дөрес юнәлеш алып, мөмкинлекләреңне ачарга гына кирәк. Васил Гарифуллин журналистикага кыю фикерле, татар телле егет-кызлар кирәклеген ассызыклый. Бәйге шул максатларда алга таба да эшчәнлеген дәвам итәчәк. Менә инде 15нче тапкыр уздырабыз быел серле каләм бәйгесен. Ул елдан ел үзенең нәтиҗәлелеген арттыра бара дип тә санар идем мин, чөнки анда катнашучылар географиясе дә киңәя бара. Аннары номинациялар төрлеләнә бара. Яңа заманча форматларда эшләүчеләр килеп кушылды һәм шуның белән бәйле рәвештә әле безнең бу бәйге кысаларында мастер-классларда уздырабыз. Монсы шулай ук бик файдалы дип саныйм инде мин. Нәтиҗәләре әлбәттә бар. Нәтиҗәләре бар. Ни өчен дигәндә, менә 15 ел эчендә инде шактый кеше узды бу фестиваль аша. Әлбәттә алар барысы да журналист булып бетмәде. Ул шу алай булырга тиеш тә түгел, ләкин бүгенге көндә инде һәркем яза белергә, төрле кызыклы форматларда эш нәтиҗәсен күрсәтә белергә тиеш. Ул кайсы өлкәдә эшләсә дә, медиа өлкәсен яхшы үзләштерергә тиеш. Бу яктан әлбәттә аның файдасы зур. Ләкин инде турыдан-туры журналистикага китүче бәйгедән безнең яшьләребез дә бар. Менә узган ел гына нәтиҗәләрне генә алсак та, безнең 2 кеше узган ел җиңү яулаган. Алар 2 бала инде безнең журналистика югары мәктәбендә беренче курста белем алалар һәм бик яхшы укыйлар. Иҗадияттан үзләрен күрсәтәләр.
Рәсимә Галиева Соба районы җитәкчелегенә барлык оештыручыларга, серлек каләм сагында торучыларга рәхмәтле. Бу аның идеясы. Үзе дә Төники, Юлбат мәктәпләрендә белем алып, тәүге каләм чыныгулары алган укучы буларак, балаларда язу осталыгын арттыруда өздексез эш алып барырга кирәк ди. Моның артында татар теле, әдәбияты укытучы остазларның зур тырышлыгы ята. Аллага шөкер, менә 15 ел дәвамында бу конкурс туктамыйча Сабаның эшләре буенча җаваплы бүлектә алып барыла. Менә бик зур рәхмәт район хакимиятенә бу конкурсны туктатмаганнар өчен. Бу бәйгеләр кирәк, иҗат бәйгеләре. Менә сорауга килгәндә, менә без әйтәбез бит инде, заман алга бара. 15 ел эчендә бик күп нәрсәләр үзгәрде. Менә моңарча biz мәктәп газетлары дип бәяләсәк, мәктәп газетларын видео сюжетлар алыштырды хәзер. Instagram Россиядә шикләнгән, әлбәттә, төрле социаль челтәрләр дип әйтик, алардагы эшчәнлек алыштырды. Шуңа күрә менә бу әйбер үзгәреп бара. Тормышта үзгәрә, безнең балаларның карашлары да үзгәрә, һәм журналистикада үзгәрә. Балалар менә үзләре бүген менә блогерлар үзләре нәрсә төшерәләр, үз фикерләрен әйтәләр, күзәтәләр, чагыштыралар, бәя бирәләр. Менә бүген блогерлар сөйләде, Сабага яңа блогерлар кайтты, яшь блогерлар, шәп блогерлар. Һәм алар әйткән әйберләрне бөтенесе балалар беләләр. Чөнки алар шул дөньяда яшиләр. Аларга кызык бу дөнья. Һәм менә бу яктан замана күзлегеннән караганда журналистикада үсә, һәм безнең каләмгә, серлек каләмгә килгән балаларның фикерләве дә үсә, эшләре дә үсә. Аннан тагын бер тенденция тотып алдык быел. Барбыр да менә илдә булган хәлләр, аннары вакыйгалар. Без үзебез дә серлек каләмгә ел саен аның тематикасын алыштырып торабыз. Менә Россия елына нинди исемдәге елга, Татарстандагы ел исемендәге безнең бәйгеләр бара. Һәм аның буенча да балаларның фикерләре башка. Алар бүген көн күзлегеннән чыгып бәя бирәләр. Чөнки балалар бу тормышта яшиләр бит инде. Күрәләр. Аларга нинди булса фикерне көчләп тыгып булмый. Чөнки алар үз фикерләре бар. Һәм шулай булырга тиештә. Быелгы серлек каләм бәйгесенең үзенчәлекле кунаклары алар блогерлар. Төрле милләт егет кызлары, татарлар, урыслар, чуашлар, керәшеннәр тормышларын яктыртып, төрле социаль челтәрләрдә актив эшчәнлек алып баралар. Бүген яшьләрне үз артларыннан ияртеп, укулар үткәрделәр. Махсус биремнәр биреп, хатан кимчелекләрне ачыкладылар, алгарышларны хупладылар. Блогерлыкның да үз таләпләре, үз мәктәбе бар. Блогер хәзерге вакытта ул как, ну, это личность инде, үзенең теге мнениесе булган, үзенең аудиториясе булган, шундай теге бер ничегрәк әйтимсең инде. Дөресрәк әйтергә. Блогер кешенең бит инде подписчиклары бар, аның просмотрлары бар, аннан теге рекламалар, аның әйткән сүзенә теге колак салалар бит инде, прям определениесен әйтә алмыйм инде, ул теге. Ул эш инде. Эш инде. Ул эш көнне буе телефонда утыра торган эш. Да, көнне буе телефонда әйтәм, 12 сәгать утырам телефонда әйтәм. Туйдым бу телефоннан тутып атам дигән моментларыбыз буламы? Була, минем бик күп андый моментлар була, чөнки мен бик каты хотя мен генә түгел, бөтен хәзер блогерлар конкуренция бик күп. Шуның өчен видеоларны теге ярты сәгатьтә төшердем дә һәм мәсәлән теге площадкага куйдым да, шуның белән бетте түгел. Хәзер видеолар бик сыйфатлы булырга тиеш, чтобы сине кеше запомнил, истә калдырыр өчен инде синең анда видеолар төшерү өчен, мәсәлән, 20 секундлы видео төшерү өчен төшерергә кирәк где-то бер в среднем 20 минутлык теге полноценный бер ролик. И шул 20 минуттан сен нәрсәң 20 секундыңнан калдырасың. И шул 20 минут эчендә анда син нишләп кенә бетмисең, мәш киләсең бит инде, аннан саны монтировать итәргә кирәк бит инде. Телефоннан туйдым дигән вакытлар мен бик күп була, потому что күп кенә видеолар килеп чыкмый, аларны теге монтировать иткәндә аларны кай белән озвучивать итәргә кирәк бит инде, титрлар да добавлять итәргә кирәк аннарсын. Мин мәсәлән аула кайткачтан мен телефонны алып куям, и мин просто телефонны ял итәм, и прям кайфую. Иҗади бәйге җиңүчеләрне бүләкләү белән тәмамланды. Эшләр тематика, яшь үзенчәлекләре буенча 3 призер арасында бәяләнде. Гран-при иясе Балтачтан Рәйсә Абдуллина булды. Мингәр авылында кыш көне рәссамнар иҗат итсә, ямьле җәй айы язучы шагыйрьләребезне җыйды. Татарстан Республикасының атказанган сәнгать эшлеклеләре 10 көн ял иткәндә авылның гаҗәеп табигате, биредәге төзелешләр турында язар өчен яңа киңлекләр ачылды. Алар белән безнең иҗат төркеме дә аралашты.
Соңгы вакытта Мингәр авылы иҗатчыларның илһам алу урынына әйләнә башлады. Чит илне хәтерләткән бу җирләр иҗат итү өчен яңа киңлекләр ача. Мингәр бик кадерле як булып кала күңелдә, хатирәдә. Ул бер яктан балачакның нәҗисләнмәгән җирләрен, чиста суларын, балыклы елгаларын искә төшерә. Икенче яктан ул заман татар авылы сүрәте булып та күңелгә уела. Монда яшәсәң әгәр ялгыз гына көне-төне язарга мөмкин дип уйлыйм мин. Әле кешеләре белән танышып китсәк, бик күп иҗат итер идем кебек. Югалган әсәрләрне дә санамыйча да инде минем монда исән шигырем генә, югалмаган шигырь генә дә унга җыелды. Мингәр турында мин хәтта китапчык та чыгара алам. Шулай икән миңа Мингәр бик нык тәэсир иткәндер. Күп җирләрдә ял иткән бар, чит илләрдә дә, туган якта да. Мингәр берсеннән дә ким түгел. Башкалар да безнең бу сүзне ишетеп килсеннәр, үз туган ягыбызның да гүзәллеген күрергә өйрәнсеннәр иде. Менә бер нинди дә чит ил кирәк түгел, бер нинди дә диңгез кирәк түгел. Гүя монда тупланган безнең туган ягыбызның барлык гүзәллеге, барлык матурлыгы. Бу инде булай булмас иде бәлки. Шул хәтле аны тырышып эшләүчеләре, матурлаучылары, бизәүчеләре булмаса, шаккатырлык. Мин Мингәр турында ишеткәнем юк иде. Дөресен генә әйткәндә, килеп шаккаттым. Нәрсә икән ул Мингәр? Мингәргә барабыз дигәч, нәрсә ул Мингәр дип сорадым. Ишеткәнем юк иде. Чынлап та әйтәм. Язучылар мондай иҗади сәфәр оештырган өчен авылның меценаты Эшмәкәр Җәүдәт Миннәхмәтовка рәхмәтле. Аның турында Мингәр авылына багышлап бик күп иҗат җимешләре туды. Мондагы матурлыкны, мондагы табигый матурлыкны күреп шаклар каттым. Чөнки бу яшьтә бит инде кеше әллә кайларда булган, төрле илләрдә булганым бар. Һәм табигый матурлыкны, былай итеп матурлыкны күргәнем юк иде. Ясыйбыз, байлык та күп, республикабызда да байлык күп, әмма ясалма табигать ясыйбыз, ясалма нәрсәдер килеп чыга ул. Матурлык күп, әмма менә табигый матурлык, табигать матурлыгы. Анда бит әле яңа утыртып килгән агачлар бар, алар үсеп китәрләр дигән шул хәтле матурлыкны, алдагы матурлыкны күреп сакланып йөрдем. Алда булачак матурлыкны. Ул сукмаклардан, урман эшләреннән йөрдек. Әйтеп бетергесез. Беренче көннәрдә хәтта йоклап булмады. Нишләп мин сабада тумадым икән дип. Ират язучылар сәфәр тамамланып таралышкач кына яңа иҗат әсәрләре дөнья күрер дигән фикердә. Хәзергә нектар туплана. Алар ялның тәмен белеп, бу җирләрне өйрәнеп йөри. Җәүдәт Миннәхмәтов эшләткән күлләрне, урманнарны, узыткан урманнарны карадым. Хәзер бераз бу Мингәр турында ниндидер тойгылар бар инде хәзер, ачыкланды дигән кебек. Анда һәр чишмәдән, һәр чишмәне теге яшерен генә агып яткан суны җәеп күл ясаганнар. Менә шул бик шаккатырды мине. Табигатьтә бит дөресен әйткәндә иң кирәкле бер су һәм урман инде. Менә шул икесе дә бар монда. Һәм шуның белән ул гаҗәп бер матур як булып киткән инде, менә туган ягы. Bir nindi ildə, dövlətdə özünün icatçılarsız bula almay. Andı illəri yox. Kiçikənə dövlət bulsa da, anın icatçıları bula. Həm alarga ixtibar zor bula. Çünki alar xalqdan bir adım alğa barışı, bir-iki adım alğa barışı şəxslər. Aqtanış yağında doğan kişi Ağidil bilen son koşulan orunda. Andı orun dünyada yok deyip yürüyedirim min. Çünkü ol zor su, anda kışkırtlar, hem şundi güzellik, motorluk, tabiatının büyük motor bir şmaul. Hem ben amda kirgeç mininde ol fikrimni biraz gına şitkerek koydum. Çünkü bu orunda kişi kolu bilen, hoşandır ali büyük көңілге yatmagan orunlarını da iktibarga alıp, bunu bütünlüğü yaşatkenler, özgertkenler.
Араларында Шуаш милләтеннән булган Евгений Турхан да бар. Мингәр манарасын оригиналдан да яхшырак дип бәя бирде. Бесподобное явление такое вот. Громадина, я в первый раз даже не поверил, смотрю в фильмике и явно получше. И впечатления очень такие глубокие впечатления. Мин беләйдем аны Мингәрне Шәүкәт абыйның шушы авылдан икәненнән. Шәүкәт абый Биктимиров, менә нәкъ шушы авылда әле менә йортларын, нигезләрен дә күрдем. Һәм менә шушы без булган җирләр, менә монда Сөембикә манарасын хәтерләткән, шуңа охшаган игезәк туганы дип әйтик. Кунакханәдә Шәүкәт абый Биктимиров урамында санала, адресы шундый. Язучылар Төркеме районының берничә мәктәбендә һәм Мингәр авылы клубында очрашу да уздырды. Бу да иҗади сәфәрнең бер истәлекле вакыйгасы. Шигырьләр укып, сөйләп кенә калмадылар, җырлап, гармонда да уйнап күрсәттеләр. Ничә ел инде авыл клубын күргән юк идем. Беренче булып, бер 10-15 елдан соң сезгә килергә туры килде. Рәхмәт килүегез өчен. Күренекле шәхесләрнең сөйләр сүзе күп, шигърияткә генә түгел, юморга да бай алар, җырларын тын алмый тыңларлык. Очрашу электән сакланып килгән назалы, йөзек салышлы һәм башка төрле милли уеннарыбыз белән дәвам итте. Атна башы дүшәмбе, сишәмбе бик күңелле үтте бездә. Район үзәге Байлар сабасында бу көннәрдә бир нәҗидилар. Сабантуй алды юласы быел айруча мотор мизгелләргә бай булып узып китте. Райондашларыбыз гореф-гадәтләр, милли йолалар елы кысаларында айруча якын килеп алындылар бу эшкә. Район күләмендә быел бирне җыючы оешмалар арасында үзара бәйге игълан иттеләр. Кем ничек күңелле, мотор, үзенчәлекле итә ала. Сер бирергә берәү дә теләми. Бездә бар да беренчеләр дигәндәй, һәркем тырышып әзерләнде. Атлар җигелде, милли киемнәр киелде, кылгалар кулга күчте. Бәйрәм озатучы балалар бер саф булып тезелде. Шушы бергәлек өйдән өйгә йөреп бирне җыйды. Байлар сабасы урам исемнәре белән 11 участокка бүленде. Аларда район мәдәният йорты, Саба аграр көллияте, Алип спорт мәктәбе, балалар бакчалары, балалар иҗат үзәге, ПМК 159 җаваплыгы шикләнгән җәмгыяте, Сәләтле балалар мәктәбе, Саба гимназиясе, Саба арена, Сабантуй спорт мәктәпләре, Саба йөзү бассейны, Саба урта мәктәбе коллективлары йөреп, халыкны елның иң якты бәйрәме Сабантуена чакырды. Сабантуйларга чакыра хәтфә яшел буллар. Бәйрәмгә үгелгәбез төшүгеле аксыркылар. Хуҗалар иде икән, бирнәләр әзер бикән. Бирнәләр җыелды, күркәм юлалар яңартылды. Сабалылар капка төбенә килгән кунакларны ачык йөз белән каршы алды, бүләкләрен тапшырды. Балаларны шатландырып җиргә йөзләрчә килограмм тәм-том конфетлар очты. Асыл егетләрнең кулларында гармуннар халык җырларын сузды. Аларга кушылып биючеләрнең аяклары да армады, талмады бу көндә. Яхшы кәеф, көр күңел берәүдән берәүгә күчте. Nurlu yüzlerine para var iken sürüleşensin.
Келешек бәйрәм белән үзегезне барыгызга. Исәнлек, саулык телим барыгызга да. Күргән бик матур килгәнсез. Карап торырга бик матур. Иң зур теләкләрем шул илләргә тынычлык бирсен. İl başlıklarının başlarından zihinlerin olmasın. Kıdayım her barşağızға sağlık, selametlik versin solğuna. Собалылар сабан туена әзер. Бүләк күчтәнешләр мулдан. Ярышларда катнашып җиңүчеләргә алар күчәр кулдан кулга. Барыгызны да иртәгә сабан туена дәшәбез. Җәйебезне каршылап, бергәләп күңел ачарбыз. Без бәхетлеләр. Без сабан туйлы халык. Атна информацион программабызны студиябыз кунагы район социаль яклау идарәсе җитәкчесе Лилия Гайнетдинова белән дәвам итәбез. Исәнмесез, Лилия Нургаяновна? Хәерле кичләр, хөрмәтле телевизор караучылар, хөрмәтле райондашлар. Сез бездә бүген һөнәри бәйрәмегез уңаеннан кичә 8 июньдә социаль яклау идарәсе хезмәткәрләре көне билгеләп үтелде. Сезне ихлас күңелдән котлыйбыз һәм менә шушы киң катлам халыкны яклау юнәлешендәге эшчәнлегегездә армый-талмый хезмәт итүегезне теләп калабыз. Һәм сез үзегез җитәкләгән команда белән бүген нинди яңалыклар ярып, эшне оештырып алып барасыз? Татарстан Республикасының хезмәт, халыкны эш белән тәэмин итү һәм социаль яклау министрлыгының Саба районы социаль яклау бүлеге эшчәнлеген Рәсәй, Татарстан Республикасының конституцияларына нигезләнеп һәм башка кануннарга нигезләнеп эшен оештыра. Социаль яклау бүлеге тарафыннан 2022 елда аз керемле гаиләләргә 100 кешегә ярдәм акчасы бирелде. Бу 6 миллионда 92 мең сумлык булды. Алар арасында эшкә урнаштыру, үз эшен ачу һәм авыл җирлегендә мал тоту өчен бирелгән ярдәм акчалары бар. Шулай ук ял йортларына инвалид категориясенә ия булмаган 22 пенсионерга путевкалар бирелде. Быел бу путевкаларның саны артты, 36 путевка, 13 бирелде инде бүген көнгә. 2022 ел яңа түләүләр елы булып та исәпләнә. Махсус хәрби операциядә катнашучы гражданнарның 18 яшь тулмаган балаларына түләү акчалары түләнде. Бу 117 балага барлыгы 2 миллион 300 мең сумны тәшкил итте. 88 күп балалы гаиләләргә күп балалы гаилә кенәгәсе бирелде. Шулай ук хезмәт ветеран дигән кенәгә 8 гаиләгә бирелде. Инде алга таба китсәк, Рәсәй президентының 2012 елгы указы нигезендә район социаль бүлеге һәм район җитәкчелеге тарафыннан 90-95 100 яшьлек юбилейларны котлау оештырыла. Бу безнең 2022 елда 56 кешегә җитте. 90 яшьлек юбилейларыбыз 39, 95 яшьлекләр 15 кеше булды. Ике өлкәнебез 2022 елда 102 яшен тутырды. Инде безнең районның иң өлкән кешесе Төбәк авылында гомер итүче Хаҗи Әхмәт абый 1 майда үзенең 103 яшьлек юбилеен билгеләп үтте. Шулай ук 102 яшьлек Шәмәрдән авылында яшәүче Тойфа әбиебезне әйтеп үтәргә кирәк. Районыбызда 5 социаль яклау оешмасы хезмәт итә. Бу Икшемә авылында урнашкан балалар һәм яшүсмерләр өчен приют. Шулай ук Лисхузда урнашкан картлар һәм инвалидлар интернаты. Балкыш халыкка хезмәт күрсәтү үзәге, Шәмәрдәндә урнашкан Балкыш тернәкләндерү үзәге һәм үзебезнең социаль яклау бүлегендә 36 номерлы матди хезмәт күрсәтү үзәге халыкка хезмәт күрсәтә. Бүген 8 июнь көнне безнең социаль хезмәткәрләр үзләренең һөнәри бәйрәмнәрен билгеләп үтәләр. Мин аларны шушы форсаттан файдаланып бәйрәм белән тәбрик итеп китәсем килә. Хөрмәтле социаль хезмәткәрләр, ветераннарыбыз, һөнәри бәйрәмебез белән барыгызны да ихлас күңелнән тәбрик итәм. Җәмгыятебез нинди генә үсеш юллары аша узмасын, һәрвакыт кайгыртуга мохтаҗ кешеләр бар. Аларны дәүләт яклавы социаль хезмәткәрләрдән башка мөмкин булмас иде. Бу ылы вазифаны башкару кешеләр тормышы өчен җаваплылык белән тыгыз бәйләнгән. Сезнең өлкән буынга, аз тәэмин ителгән гаиләләргә, инвалидларга, теге яки бу нәтиҗәләр аша авыр хәлдә калган гражданнарга ярдәмегез бу истәлекле көннең ни дәрәҗәдә әһәмияткә ия икәнен күрсәтә. Алар турында кайгырту өчен күңел җылылыгы да, игътибарлылык та һәм мәрхәмәтлек кебек сыйфатларга да ия булу кирәк.
башкалар борчуын үз ирегез аша үткәрү, аларга яшәү кеше бирә белүегез өчен зур рәхмәтебезне җиткерәбез. Сезгә җаваплы хезмәтегездә зур уңышлар, ныклы сәламәтлек, бәрәкәтле мул тормыш телибез. Шулай ук бу көнне күп еллар ярдәмендә социаль хезмәттә хезмәт иткән ветераннарыбызга рәхмәтебезне белдерәсе килә. Һәм әйтәсе килә, хөрмәтле ветераннарыбыз, гомер көзегез бәхетле булсын, сәламәтлек телим сезгә, йөзегездән елмаю киммәсен, һәм барлык социаль өлкә белән бәйле кешеләрне бәйрәм белән тәбрик итәм, сәламәтлек, бәрәкәтле мул тормыш телим. Әйе, иребезнең ветераннары, инвалидлар, өлкәннәр, ялгыз кешеләр, ятим балалар, аз керемле гаиләләр, булар барысы да даими игътибар үзәгендә безнең районда. Һәм сез социаль яклау органнарында эшләүчеләребез, аларның һәр кайсы белән барлык эшләрне дә зур җаваплылык тоеп башкарасыз. Сезнең катлаулы хезмәтегездә игелекле йөрәк, югары әхлак, нык нервлар һәм инде кешеләрне ярата белү, аларга ярдәм күрсәтү омтылышы да бик кирәк. Буларның барысы да сездә булсын дип телибез. Шулай ук ныклы сәламәтлек, күтәренке кәеф һәм тормышның яме һәр вакыт сез социаль яклау идарәсе хезмәткәрләре белән бергә булсын. Һәм бүгенгә саубуллашабыз. Рәхмәт сезгә. Исән сау булыйк. Саба дукыннары телевидениесының атна информацион программасы ахырына якынлашты. Алга таба реклама чыгарылышы урын алды, ә без исә җырлы бүләк тапшыруында очрашырбыз. Бездән аерылмагыз.